Зөлфия, бына Мисс Россия конкурсында катнашкан вакытта мен хәтерләйм, бөтен республика халкы һинең өчен шундай итеп кайгырып, илап, һыктап, шатланып һине күзәттеләр. Һиңә шундай теләктәр теләннәр бит инде һәрберсе. Бына Мисс Россия конкурсында катнашу. Нисек кабул иттең һин аны? Нисек барып эләктең? Башкортстандың Стәрлетамак калаһынан, башкорт кызы, ябай, укып кына йөрөй мәктәптә. 15 яшьтә мин Мисс Башкортстан дигән конкурста беренче урын алдым да, шуннан мин Мисс Башкортстан булып, Мисс Россиядә Башкортстан Республикасы күрһәтергә тиеш идем. Миңа 15 яшь кенә иде, мин Мисс Россиядә катнашкас бик шатландым. Курктыңмы? Юк, куркып тормадым, каушап та тормадым, чөнки мин Башкортстанның данын яклап тордым. Горурлык өстәлендәме? Белүемчә, Зөлфия, Мисс Россияга кызлар нык әзерлек белән барган дигәннәр. Менә һуңгы мәгълүматларда, интернетта караһаң, улар күп елдар әзерләнгәннәр бит. Һәм менә үзең дә шундый әзерлек тойдыңмы? Әйе, тойдым. Чөнки минең әзерлек дигән әзерлек бик булмагандыр, но эскә әзерлегем булды. Ышаныс, мин иң яшь катнашучы булдым. Бүтә кызлар, олы кызлар, мин шул олы кызлар кырында йөренем инде. Алар мине бәләкәй итеп, минең менән олы кыз хымакны һөйләштеләр. Бәләкәй итеп уйламадылар. Зөлфия, бына Россия кимәлендәге конкурсларда һәр вакыт әйтәләр, онда гаделлек юк дип. Ә менә үзең катнашып караның, үзеңдә татының бит инде. Нисек булды ул? Ысынлап та гадел баһа бирелде мондагы конкурсларга? Мин үләм бирде дип. Менә ошондай һылыукай бәйгеләрендә катнашкан, һылыу кызларны тәрбияләгән матурлык өлгеләре гаиләдә һалынамы? Нисегрәк тәрбияләргә тырышасың? Гаиләле һалына. Беренчедән, икенчедән ничек башланып китте? Менә әле әйтеп киттегез бит инде 93 елда башланды дип. Анда Султангулова Ләйсән катнашты. Сең туганыгыз? Әйе, Ләйсәннең атаһы белән без ике туган. Шуннан ул матур дисектор йолага әйләнеп киткән һымак булып китте. Телевизордан карап, Ләйсән сыгышы яһаган ленталарда карап, кызлар да дәрт уянды инде. Атай бер дә катнашып карайык әле дип бергәләп. Бәләкәй сактан без онда Стәрлебашта тора идек, ул сакта. Шулай үзләренә максат куеп киттеләр. Айрым әзерлек, менә матур булаһың, конкурста еңәһең дигән максат белән без аларны тәрбияләдек. Бите кызларның уңыштарын, уңышсызлыкларын иң тәүдә әсә йөрәгеннән үтә бит инде. Кызыгызны Мәскәүгә сыгарып бергәнегез. Береһе бында. Күп иланыгызмы? Күп фыкрандыгызмы? Кайгырманыгызмы? Юк, иламаным. Чөнки мин аларга ышанам. Безнең бер-беребезгә карашыбыз, бер-беребезгә мөнәсәбәтебез ахирәтләр кебек. Яшьләре бәләкәй булса да, улар олылар кебек фикер итәләр, үзләре җаваплы. Ышандым. Балаларга яуаплылык бәләкәй сактан һалына бит инде. Һез уларны әрләп үстердегезме, мактап, бәләкәй һылу матур дигәс, улар Мәскәүгә сыктыла киттеләрме? Нисек? Юк, менә әле әйтеп киттем бит инде. Алар Стәрлебашта үстеләр. Күп зур аңлы тормышлары дигән әйтергә була инде. Яшькәләр хәтле. Анда алар авыл тормышын күреп үстеләр. Шул бакса, шул кышкырт дигәндәй мал туар, әйесебез аларның кулларыннан үткән әйбер. Балай ниткәндә инде һәр вакыт аларга әйтәйник, үзегезгә максат итеп куегыз, тормышка ниндәйдер ынтылышыгызны һәм шуны еңеп чыгарга тырышыгыз дип. Туганыңдың, үзеңдең шундай һылыукайдарда катнашып йөрүгездә менә тәвәккәллек, ышаныс кемдеке дип уйлыйсың? Әсәеңдекеме, атаеңдекеме? Минемчә, икеһе лә безгә дәрт кертеп, шуннан һоң бер касан да теге ярый һин һылыукайда катнашып торма инде, теге ямһез дип әйткәннәре юк инде. Әлбәттә. Атаем да, әсәем дә икеһе лә безне поддерживать итеп, ышаныс кертеп, күрһәтеп, шулай итеп инде бергәләшеп, шул һылыукай һәм Мисс Россия конкурсында катнаштык. Бу димәк, һезнең икегезнең дә уңыштарыгыз гаиләгезнең уңышы, гаиләгезнең еңүе иде, әйме? Әйе. Зөлфия, һиңә һорау бирәк. Һине бүген Стәрлетамак калаһында таныйлармы? Мәскәүдә безгә сотовый телефон биргәннәр, безгә
Мәскәүдәге яшәгән малай кызлар шылтырата торганнар инде. И миңа 8 яшьлек малай шылтыратты. Мен кызларга олы кызлар, егетләр шылтыратканнар. Миңа белмәйм нигә 8 яшьлек егет шылтыраттылар аны. Нисек анда эләктең? Безнең машина һөйләшеп киттек, мен әйтәм, һин бит аксаң бит асытып. Яра, миңа бик кызык дип. Шулай, шуның өчен мине Стәрлетамакта бәләкәйдән дә алыннан да таныйлар. И мин баксала, мин эшләп йөрим. Кыяр утап утыра идем. Шуннан бер күршебез әйтә, һин мисс Россиядә катнашмадыңмы? Әйтәм, әйе. Әнә һин гөр утап утыраң дип. Әйтәм, мисс Россиядә катнашам дип хәзер. Кулны шулай дип. И шуның өчен мин эшне куркып тормайм, тагын әйтергә инде Мәскәүдә җаваплылык күбрәк ине. Ну, Уфа менән карап, Уфалык талаптар күбрәк инде. Әйе, и кызлар уже күп конкурсларда катнашып, унда килгәннәр инде. Әйтәйек, бүген шундай хылукайда катнашканыбыз, киләсәктә үзегезнең тормышыгыз ничек күз алдына китер? Һезнең матурлык кайда ничегрәк сагылырга тиеш? Әле әйтеп киттеләр бит инде, күбеһе хылукайда катнашкас, бөтәһе лә сәнгать институтына кирип укып, әлеге көндә телевидениедә эшләр. Мин 11 класста катнашкас, Башкорт дәүләт медицина университетының фармацевтический факультетына керергә булдым. Әлеге көндә уңышлы итеп тамамлайым 5 курсны һәм бер зур Мәскәү фармацевтический фирмаһына эшкә урнашып йөрим. Ул фирмала теге хылукайда катнашмаганһың, аларга барыбер бит инде. Шуннан һәм студент юлдарында мин Болгар радиостанциясында эшләп киткән идем. Үземнең авторский проектым менән. Сәнгатькә килмәйме һин хәзер? Юк. Үзеңне таптың инде син. Әйе. Минем ошо уңыштарым ата-әсәңдең, гаиләңдең барыбер уңыштары булды бит инде. Улар һиңа зур этәргес булып торды. Ошо җаваплылык талап иткән зур конкурста катнашырга улар һиңа этәргес булып тордылар. Һәм бына һин киләсәктә үзеңнең балаларыңды шундай конкурсларда катнашырга үгетләр инеңме? Һәм уларны үзең һәм тәрбияләрме? Ата-әсәң сине ничек тәрбияләгән шулай? Әлбәттә. Чөнки ата-әсәм безне алар конкурска дип катнашуга әзерләмәнләр. Без апайым белән гел спектакльгә баргас, актриса булабыз дип спектакльдән кайткас, өйдә спектакль куя торган идек. Шуннан гел атайым менә әйтеп китте, эш ярата идек тә. Шуннан мин уйлыйм, бу конкурс кирәк, чөнки ул ысынлап та максатлар куя, и мин үземдә җаваплылык күбрәк тоям. Олы Сатырман авылдан сыккан Солтанголовтар гаиләһенә барып булды. Бу һезнең әйтәйек, элек-электән килгән ниндидер тамырларыгызга бәйлеме, агай, менә уйлап карасак, шунда һезнең тамырларыгызда шундай ханбикәләр, шундай асык нидер булгандармы? Ханбикәләр булмаган, менә нидә үзебезнең шәҗәрәне карасак, ул Олыстырма шәҗәрәһе дип атала, ул башкорт шәҗәрәләре китабында ла язылган. Шуннан менә мин үземнең гел туган тумасалар әйтәм, безнең олатайлар килгәндер инде ул кан буенча, чөнки бик накышмалы бабайлар булганнар. Менә Өләсәй мәрхүм һөйләй торгайны, олатайың бик ат остаһы иде, ат ярышында катнаша торган иде. Оромбур өлкәһендә барып, ул буйга бәләкәй генә булган. Аты сабышкан вакытта беренче килгән. Даже сабы барган егете төшеп калса ла, малай ат сапкан Һабантуйда. Шуннан халык хорайды, был кемнең аты икән, моның хуҗаһы кем икән дип карагалар, теге бәләкәй генә ситтә бер бабай тора ди. Шуның өчен нәмәкәй тигелә, шул Ләйсәнгә лә, кызларга ла шул яктан да бирелгәндер тим, бер яктан, икенче яктан, моны әсәләрен алганда инде, аның әсәл Алфира иптәшем Нуриман районы Күл авылыннан, алар ягыннан да сәхнәгә бирелгән күп агайлар бар, алар ягыннан да шундай тырыш накышмалы булып бәселте белән. Хәзер хылукайда катнашу Солтанголовтарның ыруының юлаһына әйләнде дисәк, хатаган та кызларыгыз бармы һезнең арттан Солтанголовтар? Башка кызлар юк.